Дәфтәр яндәр кушылды, бәйләнде сәстәр сәскә. Барлы тормыш үде бит ул, гөл бассалагы сәскә. Уртак уйдар, уртак истән, яшәйбез ине күптән. Әллә Ходай икебезгә бер янды бүлде микән? Уртак уйдар, уртак истән, яшәйбез ине күптән. Әллә Ходай икебезгә бер янды бүлде микән? Һин булмагаң, мин дә булмам, уртактыр бөтен яндә. Осрашырга, кавышырга, яндәр бит тартылганда. Уртак уйдар, уртак хистә, яшәйбез инде күптән. Әллә Ходай икебезгә бер янды бүлде микән? Тормыш юлы дарын үтәйек, Улдарды алып кулга, етәкләрен беде бәхет, кәртәләр куймай юлга. Уртак уйдар, уртак хистән, яшәйбез ине күптән. Әллә Ходай икебезгә бер янды бүлде микән? Уртак уйдар, уртак хистән, яшәйбез ине күптән. Әллә Ходай икебезгә бер янды бүлде микән? Уртак уйдар, уртак хистән, яшәйбез ине күптән. Әллә Ходай икебезгә бер янды бүлде микән? Уртак уйдар, уртак хистән, яшәйбез ине күптән. Әллә Ходай икебезгә бер янды бүлде микән? Әллә Ходай икебезгә бер янды бүлде микән? Бер янды бүлде микән? Добрый день, меня зовут Полина, я пиар-менеджер отдела классической литературы издательства «Эксмо», и я бы хотела вам рассказать о великолепной серии «Элегантная классика». Это элегантная серия для не менее элегантных и великолепных девушек. Самые известные романтичные истории о большой любви, надеждах собраны в едином утонченном оформлении. И очаровательная особенность данной серии заключается в том, что на полке книги данной серии собираются в единый рисунок цветущего сада на корешках. Элегантная русская классика — это истории русских авторов о большой любви, надеждах, силе воли, борьбе и настоящих неподдельных чувствах. Все то, что, собственно, и свойственно русской литературе. И, конечно же, элегантная классика «Темная любовь» — это также капсульная коллекция внутри серии, где собраны мистические истории о счастливой и трагичной любви с манящими символичными цветами и животными проводниками на обложках.
Соберите всю коллекцию книг серии «Элегантная классика» и наслаждайтесь очаровательными сюжетами и визуальным обрамлением прямо у себя на книжной полке.